Бүген халыкара укытучылар көне. Мәгалим жер йөзендәге иң мактаулы һөнәрләрнең берсе. Хәзерге техник прогресс заманында укыту, тәрбия эшләрен камилләштерүдә укытучыларның җаваплылыгы да нык артты. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан-туры эфир кунагы Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләренең казанышлары, бүгенге проблемалары, заманча укыту алымнарын кулланышка кертү, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында иминлек чаралары турында сөйләде. Укытучыларның абруен күтәрүдә җәмгыять алдында торган бурычларга да тукталды. Без дә Мәгариф һәм фән министрына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Гәрәевич. Хәерле иртә, исәнмесез? Татарстанда күпме мәгариф хезмәткәре исәпләнә. Аларның уңышларын, казанышларын ничек бәялисез? Татарстанда безнең 63 меңгә якын педагог хезмәткәр безнең мәгариф системасында. Шуларның 32 меңгә якыны укытучы. Бу бик зур саннар, бик зур армия. Менә шушы мәгариф системасында эшләүче барлык хезмәткәрләр, алар урта һөнәри белем учреждениеларында безнең 4 меңнән артык, аннан соң өстәмә белем бирү учреждениеларында 3580 укытучы һәм мастер дип әйтим инде. Балалар бакчаларында безнең шулай ук 17 меңнән артык тәрбияче, әлбәттә һәм укытучылар. Алар барысы да безнең мәгариф системасында белемне, тәрбияне, аннан соң белгечләр хәзерләүне тәэмин итүче бик зур армия дип әйтәсем килә. Хәзерге җәмгыятьтә укытучының абруен күтәрү өчен нәрсә эшләргә кирәк дип саныйсыз? Әлбәттә, җәмгыятьтә укытучыларга таләпләр бик күп куела. Гомумән электә ул безнең таләпләр бик күп иде укытучыга, чөнки укытучыга таләп кую ул җәмгыятьне яхшыртырга, үзгәртергә теләү дигән фикер белән тәңгәл килә. Ни өчен дигәндә, укытучының бит миссиясе аның тәрбияләү, белем бирү һәм әгәр дә бөтен җәмгыятьтә булган проблеманы укытучыга гына әйләндереп калдырабыз икән, аңа гына кайтарып калдырабыз икән, бу дөрес булмый. Без гаилә белән берлектә матур итеп эшне башкарырга тиешбез. Мәгариф учреждениеларында иминлекне саклау чаралары ничек үтәлә? Хәзерге шартларда мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, гомумән алганда, мәгариф учреждениеларында балаларның сәламәтлеген, аларның иминлеген саклауга бик зур игътибар бирелә. Менә безнең үзебездә булган вакыйгалардан соң, хәзерге вакытта кызганча каршы Ижевскида булган вакыйгалардан соң, моңа тагын да көчлерәк игътибар бирелә башлады. Без аны бер көнгә дә туктатып торганыбыз булмады. Аннан соң һәрбер учреждениянең безнең куркыныч сызык паспорты әзерләнгән. Алар да бар. Нәрсә генә булмасын, коймалар зур итеп куелса да, яңартылса да, видеокамералар куелса да, аннан соң эвакуацион чыгу юллары бөтенесе чиста булса да, сакчылар булса да, әгәр дә үзебезнең тарафтан менә шушы җәмгыятьтә менә бу категория халыкка, бу кешеләргә игътибар булмаса, без аларны вакытында күреп, вакытында сизеп, аларны шушы афәттән коткарырга тырышмасак, проблемалар алай гына хәл ителеп бетеп булмый. Чөнки ничек кенә булмасын, без бит мәктәпләрне инде ябык системага әверелдерә алмыйбыз. Шуңа карамастан, мәктәп җитәкчеләре, аннан соң шунда эшләүчеләр, хезмәткәрләр барысы да куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча эшлиләр. Педагогика эшчәнлегенә ир-атларны күбрәк җәлеп итү мөмкинлекләре бармы? Ир-атларны җәлеп итү өчен аерым шартлар тудырылмаган, чөнки безнең мәгариф системасында барысы да бер тигез, ир-атлар да үз эшен башкара, хатын-кызлар да үз эшен башкара. Безнең грант формалары бар, аннан соң яшь укытучылар киләләр. Әйтергә кирәк, яшь укытучыларга мәсәлән бүгенге көндә бирелә торган өстәмә акчаның күләмен 1 январьдан президентыбыз тарафыннан шундый карар кабул ителде. Арттыру турында без хәзер эшлибез. Хезмәт хаклары яңадан безнең арттырга тора 1 январьдан. Булар башта укытучыны җәлеп итү өчен, аны мәктәп системасында калдыру өчен һәм күбрәк озаграк эшләү өчен юнәлдерелгән. Бүген халыкара укытучылар көне. Бәйрәм көнендә укытучыларга нинди теләкләр әйтер идегез? Хөрмәтле безнең укытучыларыбызны, мәгариф системасында өлкәсендә шушы барлык хезмәткәрләрне менә шушы матур бәйрәм белән,
укытучылар көне белән тәбрик итәм. Без сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, үзегезнең куйган хезмәтләрегезнең җимешен күреп, аны тоеп, татып, сезгә булган ихтирамны, игътибарны сизеп, матур итеп яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Әти-әниләргә, өлкән буын кешеләренә, гомумән яшь гаиләләргә, барысына да укытучыларны саннарга, аларны яратырга, сакларга, ярдәм итәргә киңәш итәм. Чөнки гаиләдә булган бөтен тәрбия процессы, тәрбия һәм укыту эше ул мәктәптә дәвам итә һәм бергә эшләгәндә, бергә аңлаганда, аңлап, матур итеп, бер юнәлештә эшләгәндә генә яңа шәхес бала формалаша, аның характеры формалаша. Бу эштә без барыбыз бергә булырга тиешбез, бердәм булырга тиешбез. Исәнлек, саулык телим барыгызга да. Бәйрәм белән, бәйрәм котлы булсын.